тапшыру біз әлеге студияда Тукай премиясына кандидатларны жыйдык. Дания ханым, менә сез әйттегез 54 ел буе сәхнәдә дип. Шуннан да бу артистлар арасында Тукай премиясын алу ул бит инде шулай югары дәрәҗәдер. Һәм сезнең иҗатта нәрсәләргә игътибар иттеләр дип саныйсыз? Һәм сез үзегез горурланып әйтерлек ниндирәк рольләр булдымы анда? Нәрсәләр турында сөйлисез? Хезмәтеңне яраткач, мин уйлыйм, сәхнәдә иҗат иткән һәрбер образ ул бик кадерле була. 54 ел буена бик күп рольләр уйналган, төрле характерда, төрле спектакльләрдә һәм төрле авторларда. Менә аларга бит һәрберсенә үзеңнең йөрәк җылысын өстәлгән. Ул берсе дә онытылмый, һәрберсе аның күңелдә. Менә халкыбызның горурлыгы булган хатын-кыз шәхесләребез безнең бик күп бит. Менә шуларның арасыннан миңа шундый бер шәхесне сәхнәдә җанландыру насыйп булды. Ул үлеп яратты спектаклендә Мөхлисә Бубый образы. Бу шәхес безнең милләтебезнең горурлыгы. Аның инде авторлары Ркаил Зайдулла һәм режиссеры Илгиз Зәйниев. Билгеле, бу образ, бу роль бик катлаулы, психологик катлаулы образ. Моны сәхнәдә тамашачыга тапшыру бик җиңелдән булмады. Бик авыр иде. Без аны 3 ай буена көн сайын репетиция ясап, шулай премьера уйнадык, тамашачыга тапшырдык. Тамашачы бик җылы кабул итте. Билгеле, мондый шәхесләрне сәхнәдә җанландыру ул театр өчен генә түгел, гомумән халкыбыз өчен дә бик мөһим. Бик кирәк андый шәхесләрне сәхнәгә мендерү. Аннары мин тагын бер ролемне әйтер идем. Туфан Миннуллинның Дивана спектаклендә ана образы. Башкорт драматургы Флорид Буляковның Сөясеңме, сөймисеңме спектаклендә мин 7нче ел инде әби ролен башкарам. Күренекле артистыбыз Равил Шәрәфиев белән. Халык билгеле ул спектакльне 3-4 караган тамашачы да бар. Бик яратып, җылы кабул иттеләр ул спектакльне дә. Менә тамашачылар ярата, сез үзегез канәгатьме менә бу рольләрне башкарып чыгудан? Канәгать кенә түгел, мин яшим алар белән. Минем алар күңелемдә, йөрәгемдә, мин һәр спектакльдә алар белән бергә, шул образлар белән. Мансур әфәнде, менә сезнең иҗат турында да